Kırşanqı Şigali avlunda bugün zor beyram 100 kişilik avul için iri-яңа FAB açıldı. Nina Afanasьева hazır mında kon basımını müşatirge yürüyecek. Vaksinanın ikinci komponentinde яңа FAB'da yasatırga jina. Yakşı indi больница, рәхмет, зур рәхмет. Kırşanqı Şigali avlunda 52 kişi vaksinanın iki komponentinde qadatkan. Şüpreli rayonda 52% kişi koronavirusga qarşı vaksina yasatgan әлеге şirden rayon hastaxanasında 50'ge yakın kişi yata ham şunысы kızganış bir neçe kişi hatta yasalma suluş aparatına tutaştırılgan. Менә шул 48 кеше арасында бер кеше дә вакцинация ясатканы юк. Туганнары белән дә сөйләштек. Инде алар үзләре белән дә сөйләшкән идек. Әле менә больница эләкмичән, авырумыйчан үзләре аңлап бетерәлмиләр. Bizga endi менә һәрбер кешегә шуны аңлатып чыгарга кирәк. Selametten de selamet akıl avurman için sport bilen şıgıllanırga kirek bugünden Burunduk stansiyasında yaşamışlar maxsus meydançıqta selametligin nağıta ala. Anda yıl eğlenesinde ulusun kişisin kütüp kalalar. Бик зур рәхмәт руководство республикасы. Егетлер, тырышчылар занимаются различными видами спорта. Bugün eski işla olup tağında maturayda yanartılgan parkka her kim suyuna ul mektep karşında ornaşkan яңа obyektini kadirlep saklap tutarga jinalar. Чыннан да bu parkның мәктәп каршысында ачылуы безгә бик шатлык. Балаларны ял иттерергә мөмкинлеге дә бар, тәнәфесләрдә, класстан тыш чараларда да монда чыгып үткәрергә мөмкин. Шул ук вакытта инде ул безгә җаваплылык та. Беренчедән безгә инде аны менә шундый матур хәлдә тотарга. Кичәгенә менә агачлар куаклар утырттык. Тагын да матуррак булыр дип көтелә инде. İş obyektda avul jirliklerin kompleksli östürü federal programması boyunca tüzüle. Ул программада күп кырлы. Анда юллар да бар, анда су кертү да бар, анда газ да бар, анда мәктәпләрне ремонтлау да бар, анда яңа культура шакларын салу һәм ремонтлау да бар. Авылда яшәгән халык өчен бик әһәмиятле программа дип әйтәсем килә. Әлеге программа киләсе елда да гамәлдә булачак димәк республикада тагын йөзләгән объект сафка басар дигән өмет бар. Şüpheli rayonundan Ruslan Хусындинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.